Исәнмесез? Эфирда аңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Ознакайда спортны үз итүче гаиләләр сынаша. Районда сәер чүплек табылган. Студентларның чыгарылыш чоры. Быел Татарстанның 9942 гаиләсе ана капиталы ярдәмендә торак шартларын яхшырткан. Бу максатларга Россия социаль фондының республика бүлеге төзүчеләргә, кредит учреждениеләренә һәм физик затларга 5,9 миллиард сум акча күчергән. Аны ана капиталы хуҗаларының 90% диярлек кулланган. Сертификат ярдәмендә шәхси йортны төзү яки реконструкцияләү өчен түләргә, кредит алганда беренчел кертем кертергә мөмкин. Җәйнең беренче айында Әлмәт районында 110 яңа туган бала теркәлгән. Аларның 62-се малай, 48-е кыз. Тагын бер мөһим хәбәр. Госуслуги порталында рождение ребенка бала тууы суперсервис эшли башлады. Ул ЗАГС органнарына баланың туын гариза бирүчеләрнең шәхси мөрәҗәгатеннән башка теркәргә мөмкинлек бирә. Моның өчен бала тудыру йортында булганда ук ана электрон рәвештә туу турында медицина таныклыгы алырга, ризалык бирергә тиеш. Оннан соң гаризаны дәүләт хезмәтләре аша рәсмиләштерергә. Ел башыннан Әлмәт районында суперсервистан 122 гаилә файдаланган. Ознакайда Әтиян-Имин Тату спорт гаиләсе исемле район конкурсының финал өлеше узды. Әлеге чара гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көненә багышлап оештырылып, беренче этап алдарак үткәрелгән иде инде. Спорт чарасында район башлыгы Марсель Шайдуллин, Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министры Ринат Садыков та катнашты. Шәһәрнең Ишкәев исемендәге ял паркында уздырылган бәйрәмгә халык шактый җыйналган иде. Һәр елдагыча быел да бу ярыш онытылмаслык гаилә бәйрәменә үрелде. Биредә бу көнне районның төрле буын вәкилләре күңел ачты. Гаиләләребез нык булсын, көчле булсын, мәхәббәт беркайчан да сүрелмәсен, балаларыбыз бәхетле булсыннар. Барлык спонсорларыбызга, килгән кунакларга, менә җитәкчеләребезгә сез инде җанаттыгыз, үзегезнең командалар өчен, үзегезнең коллегаларыгыз өчен сезгә бик зур рәхмәт. Ярышларда район предприятиеләре һәм оешмаларыннан 10 команда көч сынашты. Балалар һәм аларның әти-әниләре барлык конкурсларда һәм уеннарда актив булдылар. Ярышларның барлык этаплары эстафета форматында узды. Ярыш нәтиҗәләре буенча беренче урынны Ознакай нефть һәм газ чыгару идарәсеннән Гобәйдуллиннар гаиләсе яулады. Икенче урында Әхмәдишиннар гаиләсе, лаеклы өченче урында Мөкминовлар. Бәйрәмдә шулай ук күп еллар тату гомер кичерүче үрнәк гаиләләрне дипломнар һәм истәлек бүләкләр белән тәбрикләделәр. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Башка темаларга 6-9 июльдә Казан Экспо күргәзмәләр үзәгендә бөтен Россия 40 көне үтәчәк. Чара аксаларында беренче тапкыр ил күләм нәселле сыерлар бәйгесе оештырыла. Бу хакта Татар информда узган матбугат конференциясендә Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Җаббаров хәбәр итте. Узган елларны бәйге республика күләмендә үткәрелгән булган. Быел бөтен Россия ярышларында 52 нәсел хуҗалыкларыннан 80 сыер катнашачак. Сыерларны Удмуртия, Мордовия, Чувашия, Ульяновск өлкәсе һәм Татарстаннан алып киләләр. Министр махсус шушы бәйге өчен зур комплекс төзүләрен әйтте. Теманы дәвам итеп, Әлмәт районында җәнлек сөякләрен һәм эчке әгъзаларыннан торган чүплек табылган. Әлегә ул сары калдыклары дип фаразлана. Бу хакта тулырак Ләйсән Галиева белә. Әлмәтне ачы мәет исе урап алды. Кырбан бәйрәме изге эшләргә индәсә дә, яманнарны берни белән дә куркытып булмый.
Hayvan siyeklari һәм ішкі органнарынан тұрған шүплік күйіміне аушылық инспекторлары топ була. Әлмәт район штатлы аушылық ұйышмасына бір күтілген территорияны олар һәр даим қарап тора. Шираттағы шундай рейд барышында әнә шул табылдыққа тап булалар. Әлеге калдыклар Васильевка авылы янында 15 минутлык юлда үләт базасы булса да, намуссызлар изге бәйрәмне мәсхәрә итеп, төрле калдыкларын анда илтеп җиткерми ташлап калдырырга карар иткән. Бу табылдыктан чак кына алдарак Әлмәттә Алсу микрорайонында яшәүчеләр дә шундый табылдыкка тап була. Корбан бәйрәменнән соң шәхси секторга якын урнашкан суыклыкларда барлыкка килгән мал-туар калдыкларына ачуланып социаль чиртләрендә үз фикерләрен җиткерделәр. Хәзер алар утилләштерелгән, әмма җинаятьчеләре әлегә табылмаган. Бу калдыкларның Корбан бәйрәменә бәйле юлага катышлы булмаска да мөмкин. Чөнки ислам дини кануннары буенча суйган мал калдыкларында ашаганнан калган сөякләрне дә махсус урында утилләштерергә, һич булмаса күмеп куярга киңәш итәләр. Шулай булгач, мөмин мөселман кардәшләр андый юлга барыр микән? Моннан тыш ел сайын әлмәтлеләргә корбан чалу өчен махсус урыннар билгеләнә. Анда ветеринария кагыйдәләренә таянып калдыклар өчен махсус шүп савытлар да куела. Ләйсән Галиева, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Сез яңалыклар вакытын карыйсыз. Һәр кешенең тормышында зур урын алып торган кешеләре була. Ул да булса остазлар. Нәкъ менә безнең укытучыларыбызның тырышлыгы ярдәмендә дөньяга карашыбыз формалаша да инде. Алар уку йортын тәмамлап чыккач та безне файдалы киңәшләре, теләкләре белән гомер буе озата бара. Шундый остазларның берсе белән безнең иҗат төркеме Ширмешән районы Лашман авылында танышып кайтты. Рәдифә Ногманова дәвам итә. Лашман авылы урта мәктәбе совет чорында тирәк авылларның балаларына да урта белем биргән һәм әлбәттә инде үзенең укытучылары белән данлыклы. Шуларның берсе Фатихов Минәхтәм Гариф улы. Ул балаларга ватанпәрвәрлек хисен 40 ел дәвамында тәрбияләгән. Минәхтәм Гариф улы Фатиховка шул көннәрдә 83 яшь тулды. Яше олы булуга карамастан, ул әле һаман да типтереп бии, рәхәтләнеп җырлый. Моннан тыш әлбәттә йорт тигәсендә дә көндәлек эшләрен үзе башкара. Бу кадәр көч-куәт спортка һәм биюгә мәхәббәттән килә, ди ул. Мин үзем яратам спортны. Дөм переворотлар, тартылулар, отжиманиялар, йөгерү, аларны мин үзем бик җиңел биткәннәр. Кыскасы, ел хәрәкәттә. Менә хатын әйтер, идә тормый ул. Гел йөри диләр. Хәрәкәттә бәрәкәт. Минәхтәм ага 1940 елның Лашман авылында дөньяга килә. Бөек Ватан сугышы елларының авыр мәлләрен балачактан ук канына сеңдергән. Биредә урта белем алган. Венгриядә армия хезмәтен үтәгәннән соң Самара өлкәсе Шунталы районында һөнәри училищеда механизаторлыкка укый. Челны Вершина районында 2 ел эшләп туган авылына кайта. Чистай авыл хуҗалыгы техникумында белем ала. Шуннан соң сельхозтехника оешмасында эшли башлый, тик озакка түгел. Аны авыл мәктәбенә военрук итеп эшкә чакыралар. Сагир абый безнең мәктәп директоры иде. Ул минем яхшы белә. Ул мине Насит мәктәпкә военрук итеп алды. 21 елның сентябрендә мин Лашман мәктәбенә военрук булып килдем. Һәм шушы елдан соң инде, шул 40 ел хезмәт иттем. Мәктәпне бетердем 2011 елда. Балаларның күп укыган чоры Лашман урта мәктәбе Ширмешән районында ачылган беренче татар телле мәктәп. Шуңадырмы 9-10 сыйныфларга күрше авылдан да килеп укучылар күп. Совет мәктәбе программасында башлангыч һөнәри белем бирәләр. Моның өчен нәкъ менә Минәхтәм ага җавап бирә дә инде. Укучыларның йөземә кызыллык китермәде, каягына эшләсәләр дә дәрәҗәләрен төшермәделәр дип искә ала ветеран укытучы. Гомеремдә тәрбияләгән иң якыннары 20-гә якын минем Афганистанчым бар. Алар бүген birisi vefat indi. Lakin alар bitirsi iste. Evet. Bik küp ofisirler çıktı. Onlardan sonra evet. Даже Abdullah Talgat polkovnika var indi. İşte. Evet. Milisiyada işlediler. Minotlan okuçular. Raykomda işlediler. Тормыш иптәше Халиса апа белән алар 5 бала тәрбияләп үстергәннәр. Бүген инде аларның гаиләләрендә 10 бала, 2 онук, балалары да үзе белән бергә биеп, спорт түгәрәкләрендә катнашып үскән. Бүген дә гаилә бергә җыелганда актив ял итәргә ярата. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт һөнәри көллияте сәнәгать секторы өчен кадрлар әзерләүче уку йортларының берсе.
Кичә колабызның яшьләр үзәгендә быелгы чыгарылыш студентлары өчен бәйрәм оештырылды. Хезмәт юлы баскычының беренче адымы булып торган диплом тапшыру тантанасын без дә күреп кайттык. Кичәге студентларның киләчәккә планнары төрле. Берәүләр армия сафларында хезмәт итәргә җыена, икенчеләр тапшырылган сертификатны кулланып эшкә урнашмакчы. Күнекмә һәм белемне арттырып, югары белем алырга теләүчеләр дә юк түгел. В дальнейшем думаю также в этой сфере развиваться, пойти на высшее образование, учиться по этой же сфере. Рад то, что в принципе учеба закончилась, как бы не особо рад, то что все-таки все равно с этими людьми 3 года учился, также куратор сколько помогал. Вот. Немножко грусть и тоска есть все-таки на душе. Учился я 2 года, 10 месяцев, осваивал профессию электромонтер по обслуживанию электрооборудования по отраслям. Очень рад тому, что получил диплом красный, я очень сильно старался. Һәркем уку еллары дәвамында янәшә булган һәм ярдәм кулын сузарга әзер булган әти-әниләренә, кураторларга һәм уку йорты җитәкчесенә рәхмәтле. Әлмәт һөнәри коллегияте директоры Анжела Шарипова исә диплом хезмәт юлының беренче адымы дип саный. Сегодня у нас выпускается всего 200 выпускников в рамках проекта «Колледж будущего Татарстана» 131 выпускник. Это специалисты среднего звена, технологии машиностроения, технической эксплуатации электрооборудования, а также выпускаются токаря и мастера слесарных работ. Студент тормышы тәмамлану белән җаваплылык арта, ләкин яңа мөхит, яңа мөмкинлекләр тормышны мавыктыргыч кына итә. Моны чыгарылыш кичәсенә килгән район җитәкчелеге дә ассызыклый. Успехов, наверное, в жизни, в их теперь производственной жизни, в их творческой будущей карьере. Работать хорошо, ну и, конечно, не прекращать учиться. Учиться на протяжении всей жизни, повышать свою квалификацию, развивать наш город, потому что без них, без альметьевцев, без молодых альметьевцев сегодня невозможно развитие нашего города. Добрый путь, всего самого лучшего. Әлмәт политехник техникум студентлары да үз уку йортлары белән саубулашты. Быел әлеге уку йортын 605 студент тәмамлаган. Аларны тормышларындагы икенче мөһим этапны узулары белән уку йорты җитәкчелеге тәбрикләп хәерле юлга озатты. Чыгарылыш студентларының күбесе мәктәп елларыннан ук тырышып укыган. Техникумда белем алганда да алдынгылар рәтендә булырга омтылган. Шуңа күрә кызыл диплом белән политехник техникумны тәмамлаучылар аз түгел. Во время учебы, не сказать, что было легко. Мы все помогали друг другу, всех подталкивали, чтобы все окончили, все сдали. В принципе, учеба была не особо трудной. А наша группа, в принципе, сплоченная, хорошая группа. Мы ездили куда-нибудь отдыхать вместе. В принципе, мы даже помогаем друг другу в любых сложностях. Это хорошо, это славно. Әлегә шулар, мин Лина Хәсәншина һәм монтаж операторы Динара Ганудинова сезнең белән сау булашабыз. Исәнмин булыгыз.